Әти, бүген мәктәптән кайтканда бабайны күрдем. Ник минем белән исәнләшми ул? Танымыйм әллә. Күрмәмешкә салышып узды да китте. Мәктәпне тәмамлаучы улым бу сүзләрне инде беренче кат кына әйтми, ә мин ни дип җавап бирергә дә белмим. Миңа гомер биргән, әнием белән 30 ел тормыш иткән, минем өйләнүемне, оныгы туганын күргән әти инде берничә ел минем белән дә, гаиләм белән дә аралашмый. Минем әтигә мөнәсәбәтем һәрчак хөрмәтле һәм ихтирамлы булды. Кулы эш белә, нәрсәгә тотынса да менә дигән итеп башкара. Энем белән без ир кеше белергә тиешле шактый һөнәргә аннан өйрәндек. Тик бер кашанда артык якын җибәрмәде ул безне янына. Улым дип чын күңеленнән күкрәгенә кысып, аркадан сөйгәне булмады. Үзен кырыс та димәс идем. Чит кешеләр белән шул кадәр ачылып сөйләшә, шаярта. Кайтса гел буйык. Әни белән чын күңеленнән нидер сөйләшкәне, киңәшкәне булмады. Совет чорында урта кул эшче гаиләсендә булган машинада, 3 бүлмәле иркен фатирда, дачада бар иде безнең. Әни безнең тәрбиягә артык игътибар бирмәсә дә, йорт җир өчен нык тырышты. Гомер буе кладовщик булган әниебез гаиләне азык-төлек белән дә, башка кирәк-ярак белән дә тәэмин итте. Мохтаҗлык күреп үсмәдек. 90нчы елларда да бик яхшы бай яшәдек. Әти солгаларга яратса да, эшенә бармый калмады. Хезмәт хакын әнигә бирә, үзенә нидер алганын хәтерләмим. Булган барысы да гаилә белән уртак иде. Ялкауларны яратмады. Әни белән икесе бакчабызда кое казыганнарын, йорт салганнарын хәтерлим. Мин әти кеше шундый булырга тиеш дип уйлап үстем. Безне әби тәрбияләде. Энем белән миннән кала гаиләбездә әтинең беренче хатынынан калган кызы Шәмсия, әнинең беренче иреннән туган кызы Галия апалар да бар иде. Хәзер шуны аңладым. Әбиебез алдынгы карашлы булган икән, безнең барыбызны да бер көлтәдә ныгытып тоткан. Тавышлануларга ирек куймаган, кыек җирләрне турылап, һәр дүртебезгә җылы кочагында, кирәк чакта кайшында жәлләмәгән. Әби гаиләбезнең тоткасы булган икән. Әтинең беренче хатыны 3 яшьлек Шәмсияне ташлап, Удмуртияга бер иргә чыгып качкан. Ул хатынның кызының язмышы белән бер тапкырда кызыксынганы, алимент түләгәне, килеп күргәне булмады. Әти нәкъ шул чакта очраклы гына безнең әни белән танышкан. Озакламый өйләнешкәннәр дә. Шәмсия белән Галия апа янына мин дә туганмын. Соңрак энем Данис дөньяга килгән. Берсеннән-берсе кечкенә 4 баланы әби карап үстергән. Әти тормышындагы бу хәлләрне дә миңа үсә төшкәч әби сөйләгән иде. Әтинең үз кызы Шәмсия апага да, әнинең кызы Галия апага да бик исе китмәде. Аларга катнашы булган мәсьәләне әни белән әбигә тапшыра, үзе тыгылмый иде. Мәктәпне тәмамлагач, Шәмсия апа техникумга укырга керде. Балам чит шәһәрдә ничек яши, ничек укый, кемнәр белән аралаша дип кайгырганын белмим мин әтинең. Әби сүксәгенә бик авырсынган кебек кенә барып кайта иде. Шәмсия апа үзе дә еш кайтмады укыганда. Кайтса да, әти аны киселгән икмәктәй күрде. Якты чырай күрсәтмәде. Соңрак Шәмсия апа авылдагы әтинең анасыннан калган шактый таза йортка кайтып торырга теләк белдергәч, әти үз кызын судлашып куып җибәрде. Тора-бара Шәмсия апа бөтенләй каядыр юкка чыкты. Әни бу хәлләргә кысылмады, үги кызына ул да мөкиббән булмагандыр күрәсең. Әби эзләтеп караган иде, тапмады. Улы апабыз исә 17 яшеннән үк бер бик яхшы егеткә кияүгә чыгып китте. Соңыннан гына белдем. Аңа да өйдә җиңел булмаган икән. Инде үзем әти булгач кына. Безнең әти фәрештә кыяфәтле җен ул. Кечкенәдән мине сөймәде. Кагылырга кагылмады. Әмма күрә алмаганы күзләреннән беленә иде. Ярый, җизнәң яхшы кеше булды. Качып котылдым, дип сөйләде Галия апа. Әби үлгәч, безнең күрер күзгә матур тоелган гаиләбез пранзоран килде. Әби исән чактагы җылылык, тынычлык юк иде инде өйдә. Әти белән әни юктан да тавышланып гел ызгыша башладылар. Энем армияда.
Ә мин кайсысын якларга белми интегә, берни аңлый алмый идем. Ярый, юлымда булачак хатыным очрады. Өйләнәсемне әйткәч, әти миңа: "Өйгә алып кайтмыйсың, эшеңнән тулай торак сора. Туйган монда килмешәкләрдән. Әле котылганга күп түгел. Үз дөньяңны үзең кара", диде. Бу әтидән күңелем кайтуга тагын бер адым булды. Әти белән әни булын кадәр фатирда яшәсәләр дә, без улыбызны 14 квадрат метрлы тулай торак бүлмәсендә үстердек. Килгәндә дә безне әни генә кунак итә, баланы сөя, күчтәнәшен бирә иде. Әтинең оныгын кулына алып куанганын хәтерләмим. Бер вакыт ниндидер бәйрәмгә килгәч, әти белән табыннан торып тәмәке тартырга чыктык. Шул чакта әти: "Яхшы торасыз, бер-берегезне гел шулай хөрмәт итеп яшәгез" диясе урынга: "Гел хатыныңның авызына карап торма, муйныңа утырмасын. Сугарга да курыкма, башкаларга да карарга онытма. Яшь чак узада китә ул, бер хатынга карап мәҗрәп төшмә", дип шаккаттырган иде. Мондый ачылып китүдән соң мин әтигә бик сак, башкачарак карый башладым. Соңгы елларда әти-әнинең талашлары чиктән ашты. Бер килүемдә әни елап утыра, идәндә кием салым таралып ята иде. Әти әйберләрен җыеп өйдән чыгып киткән икән. "Сез берни белмәдегез, ул инде 2 еллап минем белән яшәмәде, хезмәт хакында бирмәде, авылга барган сайын өйдән машинага төяп әйбер ташыды. Авылдагы анасыннан калган йортка энеңә дип алган суыткычны да, диван караватны да, телевизорны да илтте. Инде менә үзе дә шунда күчкән. Пенсияда килеш ник һаман эшләп йөри дисең соң син мине? Сезгә аз булса да булышырга тырышам бит", дип үкседе. Энем армиядан кайтып, өйләнеп озак та үтмәде, әнигә инсульт булды. Аныкларын туйганчы сөяргә дә өлгермәде, әниебез үлеп китте. Аны күмгән көндә әтигә игътибар иттем. 30 ел бергә гомер иткән хатыны үлүгә шат булуын күрсәтергә теләмәсә дә, бу аның күзләрендә чагыла иде. Кайгыдан түнгән башыма шулай тоеладыр дип, бу уйларны үземнән куарга тырыштым. Күрше-күлән, туган-тумача күмгән көндә ярамый бит диюгә карамастан, әти кухняга кереп, иркенләп утырып, бер үзе бер шешә аракыны эчеп бетерде. Безгә күңел өчен булса да бер сүз дә әйтмәде. Әни үлгәч, без энем белән төп йорт булган фатирны бүләргә булдык. Минем гади эшче буларак фатир алырга мөмкинлегем юк иде. Әти үзе теләп авылга киткәч, беркем дә үпкәләмәс дидек. Тик әти мондый уебызны белүгә авылдан кире фатирга кайтып яши башлады һәм әни гомер буе эшләп алган фатирны безгә бүлеп бирүгә катгый каршы килде. Энемнең хатынын да сөймәде ул. Савыт-саба юап, пешерә белмисең дип гел бәйләнеп торгач, энеләрем дә фатирдан чыгып киттеләр. Авылдагы йортта яшәргә дә ирек бирмәде аларга әти. Йортка да, фатирга да үзе генә хуҗа булырга теләде. Соңрак, кайчан килсәм дә әти өйдә булмаганга аптырагач, күрше апа: "Эй, балакай, анагыз шуның кайгысыннан китте, сезгә дә тынгы юк. Атагыз әллә ничә ел инде бер керәшен хатынына йөри бит, монда кунганы да юганың", дип шаккаттырды. Озакламый әтинең чыннан да үзе белән бер чама яшьтәге түтәй белән яшәүе билгеле булды. Бу вакытта әни үлгәнгә 1 ел да тулмаган иде әле. Тора-бара безне бөтенләй үз тормышыннан сызып диярлек ташлады әти. Бер шәһәрдә яшәп, елга 1-2 генә керә. Һәр керүендә оныгына 100-200 сум акча тоттыра. Тик түргә узып тормый, ишек төбендә генә таптанып, яңа хатынының нинди әйбәт булуын сөйли башлый. "Менә түтәгез яңа чалбар алды. Әле түтәгезнең кызларына ремонт ясыйм, ашыгам. Әле түтәгезнең оныкларын карыйм, вакытым юк. Иске машинаны яңага алыштырдык. Авылда мунчаны яңарттым. Гараж салам әле түтәң белән." Улым аларга кунакка барырга теләвен әйткәч: "Юк, йөри күрмәгез. Вакытым юк минем сезнең белән маташырга", дип ашыга-ашыга чыгып та китә иде. Безгә авылдагы йортка кайту да, аның яшәгән җиренә килү дә тыелды. Галия апабыз яхшы дипломат булып чыкты. Әти белән ни сөйләшкәндер, ялтыпмы, сүгепме, апа әнидән калган фатирны энем белән миңа
бүлеп бирергә күндерде аны. Әмма ике улы да фатирлы булганга сөенмәде әти. Өй туебызга килгәч, фатирлы булу шатлыгыннан азрак төшереп тә алгач, мин әтидән ник бездән шул кадәр читләшүен сорадым. Ул миңа йөрәгемне яраларлык җавап бирде. Син анаңа ошагансың. Мин аны бер кайчан да яратмадым. Ул үлгәч, үзем сөйгән кеше белән ниһаять рәхәткә кинәнеп яшим дигәндә, сезне күрсәм, ачуым чыга. Анагыз искә төшә. Күпме гомеремне шул сөйкемсез хатынга әрәм иттем. Энең дә, үзең дә, балаларыгыз да кирәкми миңа. Бер ни дип мөрәҗәгать итәсе булмагыз. Фатирлы булдыгыз, монысы өчен дә тиешәлесез миңа. Йорт дип авыз ачасы да булмагыз. Авылдагы өйне дә, булган бар милкемне дә үземнекеләргә яздырдым. Сезнең белән араны үзәм. Шушы көннән сезнең үз тормышыгыз, минем үз тормышым, дип хушлашмый да чыгып китте. Гомер иткән хатыныннан туган без чит ят кешеләр. Чит хатынның балалары, оныклары үзенекеләр булып чыкты. Кечкенә генә шәһәрдә яшәп тә, ул безнең белән аралашмый. Яңа бишәсенең оныклары белән еш күрәм, ә менә үз оныклары белән күрешкәндә дә исәнләшми. Ни дип аңлатыйм моны улыма? Улым бабасы исән килеш, аннан яхшы сүз, җылы караш күрмичә үсте. Инде егет булып килә. Улым, синең балаларың бабайсыз булмас. Исән булсам, мин аларны бабаң өчен дә, үзем өчен дә яратырмын, дип кенә юатам аны. Ә күңелдәге ризасызлыгымны һаман саен тирәнрәк яшерергә тырышам. Aziz başlarыңнан uzsağına, kişi anlay kişi soğuşun, bәхетлеләр оны anlay almay, бәхете каплый оның язмышын, ömürlerde uzып baralar, ağım suda yıllar ağlar, nik düzelmeyken yürektegi, yazmış salgan tireni yaralar, ömürlerde uzып baralar, ağım suda yıllar ağlar, nik düzelmeyken yürektegi, yazmış salgan tireni yaralar.